Исәмсез балалар. Бүгенге тема кеше һәм аның эшчәнлеге. Тирә-юньдәге төрле әйберләргә игътибар ит. Син яшәгән йорт, киеп йөргән киемнәрең, укый торган китапларың, ашаган ризыкларың, буларның барысын да кешеләр җитештерә. Бу исемлекне дәвам итәргә мөмкин. Кеше тарафыннан ясалган, башкарылган, җитештерелгән һәм нәрсә аның эшчәнлек нәтиҗәсе булып тора. Эшчәнлек сүзе кешенең шөгылен, аның хезмәтен белдерә. Ул бары тик кешеләргә генә хас. Аларны хайваннардан аерып тора. Теләгән нәтиҗәләргә ирешү өчен кеше үз ихтыярын, максатчанлыгын эшкә җигәргә, авырлыкларын җиңәргә һәм үз тормышын оештырып төзи белергә тиеш. Эшчәнлегендә кеше үзенең акылын куллана. Кытайларның гамәл чәчәрсең, гадәт алырсың, гадәт чәчәрсең, холык алырсың, холык чәчәрсең, язмыш алырсың, гыйбарәсе юкка гына әйтелмәгән. Кеше эшчәнлегенең төп формалары. Кеше күп төрле эшчәнлек алып бара. Хезмәт кенә түгел, уен, уку да эшчәнлек була. Күп кенә галимнәр аралашуны да мөһим эшчәнлек төре дип саныйлар. Аннан башка үзеңне тулысынча кеше буларак таныту бик авыр. Аралашу турында җентекләп сөйләү бераз соңрак булыр. Уенны уку һәм хезмәт белән янәшә кую син һич гаҗәпләндермәсен. Уен җитди эш. Ул балаларга бик күп яңа нәрсәләр белергә, олы тормышка әзерләнергә булыша. Яшьтәшләр белән аралашканда характер формалаша, сөйләм үсә. Яшьтәшләр белән аралашу кешегә шатлык китерә, аны бәхетле итә. Уйнаганда билгеле бер кагыйдәләр үтәрелергә тиеш. Бала үз теләкләрен башка уенчылар теләге белән генә түгел, уен таләпләре белән дә яраштырырга өйрәнә. Мәктәпкә укырга бару кеше гомеренең җитди үзгәреш вакыты ул. Уку уеннан аермалы буларак баланың үтәлергә тиешле шөгыленә әйләнә. Аның яңа хокуклары һәм йөкләмәләре барлыкка килә. Укучы белем алуга билгеләнгән вакытны үз белемнәрен байыту өчен кулланырга, системалы төстә дәресләргә әзерләнергә, укытучыларны игътибар белән тыңларга, барлык күрсәтмәләрен үтәргә тиеш. Әлеге таләпләр укучының белем һәм күнекмәләр алуга гына этәреп калмый, аның кешелек сыйфатларын үсешенә, эшчәнлек уңышына да булышлык итә. Балалар, бүген без сезнең белән кеше һәм аның эшчәнлеге турында сөйләшеп алдык. Онлайн дәресебезнең теория өлеше тәмам. Очрашуларга кадәр.